Кәримнең туган көне. Сездән ой! Раз! Па! Коф! Ка! Вау! Барызга да сәлам! Бүген бездә Mario Hot Wheels. Марио ул иң беренче видео ойнарының иң популяр персонажларының берсе. Әлеге видео уенны хәтта безнең әти-әниләр дә уйнаган. Вау! Бүгенге көндә дә балалар әлеге персонажны таныйлар һәм яраталар. Ә күптән түгел Марио турында яңа мультфильм да чыкты. Кем карады? Сездән лайк. Распаковканы башлыйк. Безнең монда бик күп төрле матур деталькалар бар. Менә мәсәлән, су, наклейкалар, инструкция һәм иң төп персонаж Марио. Ислам, җыя башлыйбызмы? Киттек. Яртысын җыеп бетердек, ләкин бик тест-драйв эшлисе килә. Шуңа күрә тест-драйв. Тест-драйвны башлыйбыз. Ислам, Мин әзер. әйдә, мин очыртам, ә син тотырга тиеш. 1, 2, 3. Уенчыкны җыеп бетердек һәм безнең тест-драйв. Киттек! Вау! Вау! Безнең уенчык улетел в космос. Уенчыкны җыеп бетердек, тест-драйв уздырдык. Һәм миңа бу уенчык бик ошады, чөнки матур, кызык, тиз һәм бик күп үзенчәлекле моментлар бар. Кәрим, сиңа ошадымы? Миңа уенчык бик ошады, ул бик сыйфатлы эшләнгән. Мин аңа 10 балдан куям 6 бал. Нигә? Чөнки трасса кечкенә, менә зуррак булса, ул Размер. синнән да космоска чирия. Пам, сиңа ничек? Миңа бу уенчык бик ошады. Миңа 9 бал куям. Нигә 9? Чөнки менә син аны җыеп бетердең. Кызык, матур. Ләкин аны 1, 2, 3 тапкыр уйнагач, аннары кызыгы бетә. Менә мәсәлән без Кәрим белән ничә 1, 5, 6 тапкыр шулай суктык. Һәм кызыгы бетә. Һәм аның белән күп уйнап булмый. Дуслар, без распаковать иткән уенчыкларының кайсысы сезгә күбрәк ошады? Безнең Telegram каналга языгыз. Сылтама видео астында.